Безнең татар халкына мин уйлыйм, Ризаетдин Фәхретдин дигән галимебезнең әйткән сүзе җитә дип, шуңа тукталып китәсем килә. Ризаетдин Фәхретдин Әл-Гаср Әл-Җадид дигән шул гәҗиттә 1906 елда чыгарылган 2нче санында 91нче битендә әйтеп китә. Көннәрдән бер көнне миңа үз улым килеп, әти кемнәр ул вахабитлар дип сорау бирде ди. Һәм мин ди ачуланып, син нәрсәгә үзеңә кирәкмәгән нәрсәгә керәсең дип әйткән идем ди. Әмма килеп чыкты ди, мәдрәсәдә аларга шундый сүзләр әйтә башлаганнар ди. Һәм мин аларның шушы китапларын укып, бик нәрсәгә туктадым ди. Бер сүзгә ди, вахабитлар Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне инкар итәләр дип шулай дип язылган аларның китапларында ди. Әмма әйтеп китәргә кирәк ди, шушы менә безнең җирлектә яисә башка җирләрдә дәгән кешеләр мәсәлән ниндидер фирканы сүгәләр, ниндидер нәрсәне начар итеп әйтәләр. Әмма әгәр дәгән тикшерә башласаң, сораша башласаң, аларда беренчедән бик әз мәгълүмат булыр. Һәм икенчедән кешеләр үзләре дөрес аңламыйча даган нәрсә әйтәләр, шулардан кабатлап торалар. Әмма әйтеп киткәндә Мөхәммәд ибн Абдул-Вахаб дигән галим шул Арабның Ән-Нәҗш дигән җирлегендә туа, шунда гыйлем ала һәм башка җирләргә гыйлем алырга бара, Мәдинәгә, Мәккәгә, Иракка, Йәмәнгә, шулай итеп гыйлем ала һәм кайберләре вахабитларны ниндидер яңа фирка дип әйтәләр. Әмма дә әйтеп китәм ди, вахабитлар диндә ниндидер бер фирка түгелдер. Аларның төп максатлары ислам динен әүвәлге рәвешенә кайтару гынадыр. Ничек итеп динне Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәм аның сахабалары тоткан дингә ди. Һәм дингә керткән бөтен яңалыкларны, бидгатьләрне калдыру ди. Шунлыктан аларның акыйдәсендә безнең сәләфләребезнең акыйдәсенә каршы килә торган бер нәрсә дә юктыр ди. Ә фикхта алар Әхмәд ибн Хәмбәл мәзһәбендәдер. Шуңа күрә аларны Мөхәммәдне саллаллаһу алейхи ва сәлләмне инкар итәләр дигән сүз дөрес түгел һәм бик зур ялгандыр алар турында. Алар киресенчә дөрес, пак шәригатьне тараталар һәм тырышлык күрсәтәләр Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләрен тормышта аштырырга. Алар шулай ук үлгән кешеләрнең каберләренә барып, алардан дуга сорау һәм алардан дуга сорарга ярамый диләр. Һәм аларга корбан чалырга, нәзер кылырга, дуга, алардан ярдәм сорау, шул каберләргә сәфәр кылырга, аларга манаралар, мавзолейлар төзү барысында тыялар. Менә алар нәрсәгә чакыра? Чөнки бу эшләр, амәлләр Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдә вакытында юк иделәр һәм гыйбадәт итеп саналмый иделәр. Һәм шунлыктан кем дә кем гыйбадәтне Аллаһтан башкага багышлый, мөшрик була дип саныйлар. Шулай итеп Ризаетдин Фәхретдин дигән имамыбыз, галимебез шулай да аңлатып китә. Һәм ниндидер яңа фирка түгел, фәкать алар Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең диненә кайтырга, ничек итеп Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәм сахабалар динне тотканнар, шулай ук безгә динне тотырга кирәк дип кенә шундый нәрсәгә чакыралар. Ягъни динне чистартырга, бидгатьләрдән, ширклардан шушы нәрсәгә чакырырга гына дип Ризаетдин Фәхретдин шулай да аңлатып китә. Шуңа күрә кешеләр шушы менә белмәгәнлектән нәрсәдер сүгү, нәрсәдер әрләү, ягъни бик куркыныч булып тора. Һәм әгәр дәгән кеше кайтып караса, ничек итеп Шейх Абдуразак Әл-Бадр әйтә, әгәр дәгән шушы Шейх Мөхәммәд ибн Абдул-Вахабның китапларын укып карасагыз, аның үзеннән бер сүз дә юк, илля фәкать һәр бер сүзне әйтә икән, аңа һәр вакытта дәлил бар. Берәр ни сүз әйтте икән, Коръәндә Аллаһ Субханаһу ва тааля шулай дип әйтә. Тагын ниндидер сүз әйтә икән, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хәдисенә шулай дип әйтә дип һәр бер сүзен дәлилләй. Ягъни үзеннән бер нәрсә дә әйтми. Шуңа күрә аның китаплары әлхәмдүлилләһ дәлилләр белән тулган
һәм әлхәмдүлилләһ, ягъни безнең динебезне чистартуга һәм безне шушы дөрес Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сахаба тоткан дингә кайтуга бик өлеш кертә. Һәм кайберләре кызганычка каршы безнең җирлектә шушы менә әл-вахабитлар, алар шушы менә терроризмга чакыра дип, яисә нидер ношай берләргә, фиркаларга чакыра дип. Әгәр дә китапларыннан карасак, бер җирдә дәгән ул шушы терроризмга яисә кешеләрне үтерүгә бер нәрсә бер кайчан да чакырмый. Бу кызганычка каршы кайсы бер дингә каршы килгән кешеләр шушы нәрсәне кулланалар, яисә инде кеше белмәгәнлектән шундый сүзләр әйтә. Гыйлеме булар аркасында, белмәгәнлек аркасында. Әлхәмдүлилләһ, менә без әйткәнебезчә, без шушы китапларны алабыз, шәрх кылабыз, һәм шушы шәрхыбыз зур галимнәрнең шәрхына таянган була һәр вакытта.